Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студиядә Зидә Шамсуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Әлмәттә физраспорт үзәге үз ишекләрен ачты. Рәсми ачылыш тантанасы видеоконференц элемтә аша узды. Әлмәттә футбол буенча тренер Юрий Полежаев белән хушлаштылар. Ул эшләү дәверендә берничә буын спортчы тәрбияләгән. Язгы көрәшләрен тиешенчә башкару, яңа уңышка ныклы нигез салу. Зәй аграрийлары республикада беренчеләрдән булып язгы көрәшләренә кереште. Оренбург өлкәсенә Әлмәттән эчәргә яраклы су тиелгән фура барып җитте. Барлыгы 5 литрлы 2000 дана шешә. Видеода Орск халкының бергәләп зур фураны бушатулары күренә. Помогает Арчан. Прислал целую фуру бутилированной 5-литровой воды. Мы благодарны всеми жителями. Разгружаем. Гуманитар ярдәм кабул итү дәвам итә. Пункт яшьләр үзәге бинасында урнашкан. Ул иртәнге 8дән алып кичке 8гә кадәр эшли. Шәхси гигиена кирәк яраклары, азык-төлек, урын-җир әйберләре һәм башкалар кирәк. Лениногорскидан да эчәргә яраклы су тиелгән 20 тонналы фура юлга кузгалды. Фурага 5 литрлы 3600 дана шешә тиелгән. Инициаторлар Бөтен дөнья татар конгрессы. Оренбург өлкәсенең күп кенә җирлекләре, аеруча Орск шәһәрен су басу нәтиҗәсендә меңләгән йортлар су астында кала. 2000дән артык кеше эвакуацияләнгән. Бөтен дөнья татар конгрессы зыян күрүчеләргә ярдәм күрсәтү максаты белән махсус штаб булдырган. Испокон веку повелось так, что наше общество, наши народы помогают тем, кто попал в беду. В прошлом году это были деревни Курганской области, когда выгорели несколько населенных пунктов, и Всемирный конгресс татар тоже помогал восстанавливать жилище, помогал восстанавливать инфраструктуру. Фураны Оренбург татар милли мәдәни автономиясе вәкилләре каршы алачак, алар суны мохтаҗ торак пунктларга таратачаклар. Бөтен дөнья татар конгрессы киләчәктә дә зыян күргән төбәккә кирәкле ярдәм күрсәтергә әзер. Яшь футболчылар өчен яңа спорт майданчыгы барлыкка килде. 12 апрель көнне Әлмәттә физраспорт үзәге үз ишекләрен ачты. 3000 квадрат метр тирәсе булган физкультура сәламәтләндерү комплексы, киенү бүлмәләре, медпункт, тренажерлар белән җиһазландырылган. Рәсми ачылыш тантанасы видеоконференц элемтә аша узды. Анда шундый ук спорт комплекслары ачылган башка төбәкләр дә катнашты. Яшь спортчылар физраспорт үзәгенең яңа футбол кырында җыелдылар. Аны видео элемтә аша ачалар. Туры эфирда бер үк вакытта 4 төбәк: Татарстан, Башкортстан, Бурятия һәм Ростов өлкәсе. 12 апрельдә анда 6 спорт объекты эшли башлады. И вот благодаря реализации этого проекта Бу проектны тормышка ашыру нәтиҗәсендә без инде күптән мәктәпләрнең берсендә футбол манежы урнаштырдык. Бүген әлбәттә бу инфраструктураны яңарту кирәк. Физра манежы ярдәмендә без бөтен микрорайонга яңа тормыш, спорт тормышы өрәчәкбез. Манеж ясалма япма белән мини-футбол өчен 2 майданнан, тренажерлар һәм теннис өстәлләре белән 2 зонадан 4 киенү бүлмәсеннән тора. Татарстан Республикасында 2 объект ачылды: Әлмәттә һәм Яр-Чаллыда. Физкультура сәламәтләндерү үзәкләре бизнес спринт федераль проекты кысаларында төзелгән. Оештыручылар футбол кырын көннең беренче яртысында укучылар өчен, ә инде төштән соң коммерция нигезендә кулланырга ниятләп торалар. Әлмәттә футбол буенча тренер Юрий Полежаев белән хушлаштылар. Ул эшләү дәверендә берничә буын спортчы тәрбияләгән. Футбол буенча спорт мәктәбендә инструктор, методист һәм тренер булып эшли. Аның тәрбияләнүчеләре арасында балалар да, пенсионерлар да бар. Спорт залында Юрий Полежаевның туганнары, якыннары һәм тәрбияләнүчеләре җыелды. Нәкъ менә монда ул спортчыларны футбол уйнарга өйрәтә. Юрий Анатольевичның йөрәге тренировка вакытында тибүдән туктый. Тренер белән хушлашырга тәрбияләнүчеләрнең әти-әниләре дә килде. Бер артлы алар микрофон янына чыгып рәхмәтләрен белдерделәр. Он не только воспитал из них спортсменов, сильных, накачанных. Ул балалардан көчле спортчылар гына тәрбияләп калмыйча, чын кешеләр булырга да өйрәтте. Бу тәрбиянең формалашуның зур юлы иде. Юрий Полежаев 10 апрельдә вафат булды, аңа 69 яшь иде.
Әлмәтлеләр гадәттән тыш хәлләр вакытында үзләрен ничек тотарга кирәклеге турында белергә тиеш. Бу хакта район башлыгы террорчылыкка каршы комиссия утырышында сөйләде. Шәһәр хакимиятенең эшен оештыруда төп мәсьәлә иминлек булырга тиеш дип ассызыклады Тимур Нугуманов. Ә җаваплы хезмәтләр килеп туган янауларга вакытында җавап бирергә тиеш. В этой связи нам с вами необходимо актуализировать все планы. Шуңа күрә безгә сезнең белән барлык планнарны актуальләштерергә кирәк. Иң мөһиме, бу планнар кәгазьдә генә булырга тиеш түгел. Гадәттән тыш хәлләр вакытында кешеләр үзләрен ничек тотарга кирәклеге турында белсеннәр өчен. Практика шуны күрсәтә, вакытында координацияләнү, күрсәтмәләрне үтәү кеше гомерен коткара. Зәй аграриялары республикада беренчеләрдән булып язгы кыр эшләренә кереште. Бүгенге көндә көзге культураларны тукландыру бара. Ашлама сибү эшенә районның 3 хуҗалыгы чыкты. Тулырак киләсе сюжетта. Зәй шикәр агрофирмасы кырларында барыс агрегаты кар астыннан чыккан көзге будайга ашлама сибә. Җилдә җитез техника артыннан күз иярми. Механизатор Илдар Ганиев барыста 2нче сезонын эшли. Тиз арада техниканы да үзләштергән, хезмәтен дә яратып башкара. Ашлама кертәбез витамин, аммиак азималарга, нигә, лютинага. Камерада рахат, кондиционер бар, йөри нидә, камерада йомшак. Зәй агрофирмасы кырларында да эш толы куәттә бара. 2 туман агрегаты ашлама сибүгә чыккан. 215 гектарлы көзге будай басу аммиак селитрасы белән тукландырыла. Агрофирмада барлыгы 5499 гектарда көзге будай чәчелгән. Моңа кадәр 1091 гектар мәйданда люцерна ашлаганнар. Көзге культураларның яхшы кышлауына агрономнар үзләре дә сөенә. Көзге будай басуында эшлибез. Бу басу 215 гектар. Хәзер монда 2 туман агрегаты аммиачный селитр белән подкормка эшлиләр. Гектарына 1 центнер исәбеннән. Будайлар бөтенесе яхшы, көздән күчәне үтеп калдылар. Бик яхшы состояниедә барысы даган. Район буенча барлыгы 17455 гектарда уҗым культураларын ашларга кирәк булачак. Бу атнада 3 агрофирмада көзге культураларны тукландыруга кереште. Агрегатлар исә өлгергән басуларга күчә барачак. Адилә Бурханов, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көнчыгыш хәбәрләре. Космонавтлар көне алдыннан Ознакай радио элемтә түгәрәгенә йөрүче балалар халыкара космик станция белән элемтәгә чыктылар. Радио Сергей 0, Иван Сергей, Роман Центр 4 Павел. Радио сөючеләр белән оештырылган элемтә Ознакай яшьләре радиостанциясе җитәкчесе Ринат Вәлиевнең әнә шундый сүзләре белән башланып китте. Аэродром города Ознакаева, руководитель молодежной коллективной радиостанции. С вашего разрешения начинаем задавать вопросы. Прием. Да, приветствую на диапазоне. Хорошо вас понимаю. Если что, я подскажу перейти на резервную частоту, так как очень много станций работает на данной частоте. Если что, в общем, перейдем. Готов принять вопросы, выслушать. Здесь Александр и Олег Дмитриевич Каноненко на премии. Аралашу балаларга космонавтларның хезмәт һәм көнкүреш шартлары, космос серләре белән якыннан танышу мөмкинлеге бирә. Алар шундый кызыксындырган сораулар биреп, элемтә аша космонавтларның җавапларын да алдылар. Видна ли радуга или северное сияние с космоса? Прием. Да, мы наблюдаем северное сияние регулярно, пролетая вертексы орбиты, то есть это точки с наибольшей широтой, поэтому это все прекрасно видно. Радио элемтәгә район башлыгы Марсель Шайдуллин чыгып, балалар белән даими аралашып торучы космонавтларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Добрый день, Олег, Александр. От всей души мы благодарим от имени всех ознакаевцев за вот эту связь постоянную. Постоянно вот наши дети общаются с вами. Вот у нас прекрасный учитель Ринат Фахразович, который занимается нашими детьми. Вот благодаря гранту Татнефти, огромной поддержке Татнефти, сегодня вот у нас есть такая возможность с вами разговаривать, задавать вопросы. Спасибо на все ответы. Очень подробно вы ответили на все вопросы. Поэтому вам большое спасибо. Приезжайте в наш город, в гости, город Ознакаево, Республики Татарстан. Хорошего, счастливого, благополучного возвращения на землю. И приезжайте в гости в Ознакаево. Спасибо большое за пожелания. Я также
Хочу выразить вам благодарность за то, что вы проводите эту работу, делаете очень важное дело, воспитание молодежи, в том числе и патриотическое. И обязательно, конечно же, при возможности посетим ваш замечательный город. Всем детям пожелаю упорства, настойчивости, хорошего настроя, постоянно, как говорится, постоянно быть в готовности, учиться хорошо и всего самого наилучшего вам. Обязательно еще увидимся и услышимся на диапазоне на премии. Космонавтлар көне алдыннан узган элемтә монда катнашучыларда күңелле тәэсирләр калдырды. Эльмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, Әлфия Иксанова, Лилия Валиева. Ознакай телерадио компаниясы. Махсус хәрби операция зонасына Зәй районынан даими рәвештә гуманитар ярдәм җибәрелә. Һәр оешма коллективы авыл җирлекләрендә яшәүчеләр игелекле эштән читтә калмый. Бу юлы КАМАЗ йөк машинасына Луганск хәрби госпиталенә дәваланучы хәрбиләр өчен кирәк яраклар төяделәр. Гуманитар йөкне озату чарасы гадәттәгечә шәһәрнең Җиңү бульварында узды. Волонтерлар зур йөк машинасына кирәк яраклар, азык-төлек җыелмасы, юрган матраслар, дарулар, тутырылган тартма һәм капчыкларны төйләр. Бу юлы гуманитар ярдәм Луганск госпиталендә дәваланучы хәрбиләр өчен әзерләнде. Нәкъ менә госпитальләр алгы сызыктагы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм Закамия помощь госпиталем волонтерлар төркеме Зәйнең үзәк стадионында оештырылган. Бирегә Әлмәт, Бөгелмә, Түбән-Кама, Чаллы һәм башка районнардан изге күңелле кешеләр кирәк яраклар китерә. Бу госпитальләр өчен җибәрелгән 19-нчы ярдәм. Озату чарасы гадәттәгечә азатлык китерүче һәйкәл янында узды. Зәй халкының бердәм булуын билгеләп үтте район башлыгы. Гуманитар йөкне әзерләүчеләргә шулай ук аны тияүдә булышучы студентларга рәхмәтен белдерде. 30-я крупная партия гуманитарного груза. Я всегда говорю, Заинск с первых дней активно включился, значит, в поддержку специальной военной операции наших военнослужащих, и это дорого стоит. Также будем продолжать. 20 тонналы зур йөк машинасы кирәкле әйберләр белән тулган иде. Махсус хәрби операция башланганнан бирле Зәйдән җибәрелгән 30-нчы гуманитар йөк бу. Аны озатырга килгән һәркем хәерле юллар теләп калды. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Дмитрий Маликов беренче тапкыр Әлмәттә чыгыш ясады, артист танылган хитларны һәм инструменталь музыкасын башкара. Тамашачылар белән очрашуга берничә сәгать кала җырчы бөтен Татарстаннан килгән музыка мәктәпләре укучылары өчен мастер-класс үткәрде. Балалар халык артисты белән бер сәхнәдә чыгыш ясадылар. Җырчының мастер-классы музыка дәресләре проектының бер өлеше булып тора. Мондый сыйныфтан тыш дәресләрне ул илнең төрле шәһәрләрендә һәм төбәкләрендә инде 14 ел үткәрә. Мәктәп укучылары күпне күргән һәм ишеткән артистны да гаҗәпләндерә алдылар. Дмитрий Маликов махсус педагогик белемсез дә балалар белән уртак тел таба. Моның сыры эшеңә карата эчкерсез мәхәббәт ди музыкант. Әмма яхшы әзерләнү өчен сыйфатлы инструменталь база да кирәк. Школа искусств, дома культуры. Не везде, конечно, но... Сәнгать мәктәпләре, мәдәният йортлары күпчелек шәһәрләрдә ремонтланган. Шулай ук монда күп санлы уен кораллары сатып алынган. Безнең Россия уен кораллары да, чит ил уен кораллары да сатып алына. Музыка дәресләре тәмамланганнан соң тамашачылар җырчының концертына җыелдылар. Беренче бүлектә авторның инструменталь музыкасы яңгырый, антрактан соң җырчы танылган хитларны башкарды. Бу Дмитрий Маликовның Әлмәт тамашачылары белән беренче очрашуы иде. Нефтяник хоккейчылары Петров кубогы өчен плей-офф финалында көрәшәчәк. Икенче финалистны билгеләүче хәл иткеч очрашу Төмәндә узды. Әлмәтлеләр Рубин командасы белән 7нче матчта очрашты. Очрашуның исәбе 8нче минутта ачылды. Нефтяник командасы күпчелектә уйнаганда Денис Суканов Рубин капкасына беренче алканы кертте. Соңрак шулай ук өстенлек белән файдаланып, төмәнлеләр исәпне тигезлиләр. Матчның икенче 3/1 өлешендә әлмәтлеләр алга чыгалар. Камил Фазылҗанов һәм Александр Сумин ярдәме белән Иван Емец исәпне 1-2 итеп төзәтә. 2 минутта үтми нефтяник кабат өстенлеген ныгыта. Михаил Мокин һөҗүм зонасына керә, Иван Емец шайбаны кабул итә һәм аны көндәшләр капкасына җибәрә.
Икенче тәнәфестән соң кунаклар бик сак эш итәләр. Уен ахырына кадәр 4 минут ярым кала Рубин командасы 6-нчы кыр хоккейчысын җәлеп итә. Һәм бу нәтиҗә бирә. Илья Берестенников исәпне 2-3-кә үзгәртә. Безнең өчен бу 4-нче мөһим җиңү. Хәзер Әлмәт командасы Петров кубогы өчен көрәшәчәк. Финалда аларны Туланың АКМ командасы көтә. Ул ярым финалын бераз алданрак тәмамлаган. Беренче уеннар 18 һәм 19 апрельдә узачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.